Җырмың сөючеләргә кайнар сәлам. Мин Илгиз Шәкуров сезгә яхшы кәеф телим һәм хит парадны ачык дип игълан итәм. Сез дә әзер булсагыз, киттек. Рош дәвам итәм. 10 башкаручы һәм 10 җыр, әмма бары тик бер генә җиңүче. Аның кем булуын сез хәл итәсез. Үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Шоу-бизнес һәр вакыт хәрәкәттә. Без көн саен җырчылар турында төрле яңалыклар ишетеп торабыз. Араларында дөресләре дә, уйлап чыгарылганнары да була. Икенче төрле әйткәндә, гайбәтләр. Бүгенге тапшыруда нәкъ менә шулар турында сөйләшербез. Җырчылар имеш-имешләргә игътибар итәме? Үзләре турында нинди гайбәтләр ишеткәннәре бар? Нәрсә дөрес, нәрсә ялган? Хәзер барысын да белербез. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Сәреләнеп язганыштан Куеныма кысып сине сөяр булам. Йөрим күптән, хыялланып синле уйдан. Аккар булып куныйм әле учларыңа. Буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып. Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа. Буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып. Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Каеннарым утыра күк назыдан айып. Мәхәббәтенең җылысыннан рәхәт тоеп. Мин дә сиңа бүләк итәм йөрәгемне. Аңла инде сине генә сөйгәнемне. Аккар булып куныйм әле учларыңа. Буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып. Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа. Буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып. Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Каеннарга җилләр ялгыш кагылса да, давылларым иннәреңә сарылса да. Кар бураны каеннарны ятка бирмәс. Минем кебек сине шашып бер кем сөймәс. Куныйм әле учларыңа. Буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып. Агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа. Буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып.
акка күмүп битлеріңнен убимелек килеп кунып Ағартым мин бардың ялғы аққа көміп Төшләремдә балачакка кайттым Агач атыны җигеп бер мәлгә Дус ишләрем белән җилләр куып йөргән Тирән хатирәләр күңелдә Кайда икән яланая Шәхсуында йөргән юлларым Кайда калды Жанна якын бергә уйнап үскән дусларым Кайда икән яланая Шәхсуында йөргән юлларым Кайда калды минем жанна якын бергә уйнап үскән дусларым Анда әбәкле Кыр суганы ашап көтә идек Безгә рәхәт иде шул хәтле Кайда икән яланая Шәхсуында йөргән юлларым Кайда калды минем жанна якын бергә уйнап үскән дусларым Кайда икән яланая Шәхсуында йөргән юлларым Кайда калды минем жанна якын бергә уйнап үскән дусларым Кайда икән яланая Шәхсуында йөргән юлларым Кайда калды минем жанна якын бергә уйнап үскән дусларым Рамиля һәм Рамин Хәйретдиновлар дәвам итә. Җырлы гаилә турында имеш-мимешләр һәр вакыт чыгып тора икән. Әмма Хәйретдиновлар моңа шат кына. Ни өченме? Әйдәгез, үзләреннән
бәхетле бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минекән минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Самат Нәбиуллин иҗат юлын әле күптән түгел генә башлады. Шуңа да үзе турында имеш-мимешләр ишеткәне юк. Шулай да интернеттагы берничә комментарийга игътибар иткән. Беренче җырым чыккач, бу тагын кем инде? Җырчылар бигрәк күп хәзер дигән эштәлектә комментарийлар яздылар. Аларны укып, күңелемне төшермәдем. Бары тик рәхмәт әйтеп сөйләде Самат. Самат Нәбиуллин киләчәк дөньяга матурлык җыры белән катнаша. Исеменнән үк аңлашыла. Бу җыр барыбызны да гайбәт чыгармаска, ә бары тик матур сүзләр генә сөйләргә чакыра. Дөньяга матурлык
Матур уйлар булсын күңелдә, моң чишмәсе булып түгелсен, назлардан ягымлы сүзләрдән кителгән йөрәкләр терәсен. Белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшик әле күреп рәхәтен, бу дөнья бит ике түгел. Матур булсын эшләр эшебез, изге ниятләргә терелсен, өмернең бормалы юлларын бәхеттә шатлыкта үтәсен. Белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшик әле күреп рәхәтен, бу дөнья бит ике түгел. Белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшик әле күреп рәхәтен, бу дөнья бит ике түгел. Яшик әле күреп рәхәтен, бу дөнья бит ике түгел. Назлар икән, безнең матур парлар иткән, мин бит сине гомер буе ярым итеп көтекән. Яшьлек таңы үзе безгә якын сөю бүләк иткән, мәхәббәтле язлар дигән. Шушы икән, синең кайда, кайда син, кайда син, шуна мин, яшьлегенең таңнары, язга тиң, сине кайда, кайда син, шуны да мин, яшьлегенең таңнары, язга тиң. Günler miken, dünler miken, janга сөю нурын сипкән, әллә ваймы йолдызлардан бәхет сүзен шиккән. Безнең җәйләр җиткән, шатлык хисе балкый йөзедән. Хисләреңне аңлыйм, беләм, ярты сүздән, сине кайда, син,
Яшілігінің тоннары Языға тиң Сені қойда сен шурудан мен Яшілігінің тоннары Языға тиң Яшілігінің тоннары Языға тиң Сен қойда Йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән айырылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Кайчакта бу җирдә
Дуңасың ашисың, мәхәббәт өчен дип янасың яшисың. Сәбәпсез елмаю гынахма түгел, йөрәктән бары тик ярату түгел. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Уйларың, хыялың яп-якты булганда, юлларың уң булыр, күмелмәс томанга. Син салган эзләрдә бакчалар үссеннәр, үзеңне яратып чын кеше дисеннәр. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Аваз, моң, аһәң. Бу төшенчәләрнең вакыт чиклелеге билгеләнмәгән. Ул юк. Кайчандыр еракта борынгыда яралган милли аваз чырлар аша сәяхәтен туктаусыз дәвам итә. Һәрбер чыр вәкиле бу моңны изге әманәт итеп саклый һәм алга тапшыра. Бабаларыбыз аһәңе безнең балаларда кайта аваз булып яңгырый. Яңгырачак.
белән язмыш бирелгәндер, һәр кешегә Ходай кушканча. Алда тагын ниләр күрәчәген белеп булмый аны үтмичә. Дөнья мәшәкате безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт. Горур булып үтик авырлыклар аша, сынатма син алга дип атла. Günler uzun yıllar uzar, hatireler kalır күңелдә. Үкенмәскә иде узганнарга, куанырга иде булганга. Дөнья мәшәкате безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт. Горур булып үтик авырлыклар аша, сынатма син алга дип атла. Дөнья мәшәкате безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт. Горур булып үтик авырлыклар аша, сынатма син алга дип атла. Дөнья мәшәкате безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт. Горур булып үтик авырлыклар аша, сынатма син алга дип атла. Гайбәтләргә күнеккән инде. Артист булгач, үзен турында әллә ниләр ишетәсең дип сүзен башлады Лилия Хәйруллина. Җырчы имеш-мимешләргә тыныч карарга өйрәнгән. Башта авыр булса да, хәзер яшькән. Күп очракта Лилия шәхси тормышы белән бәйле гайбәтләр ишетә икән. Чөнки ул тамашачыларга үзе турында бик аз сөйли, якын кешеләргә күрсәтә. Нәрсә дип әйтим, моңа һәр кемнең дә хакы бар. Бер акыл иясе әйткән бит, бәхет тынычлыкны ярата. Күрәсең, Лилия Хәйруллина да шундый фикердә. Тәрәзәмә килде, ай шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларыма чыкты, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне, йөрәгеңә куеп. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик. Онтлар икән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик. Онтлар икән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит.
davulday quvib, sen qoshima yegir qo'llaringni suzib, ko'k yuzimni qoplab olgan qora bulut, ne qolding sen yuragimda yara bo'lib. Jilit ali yuragimni jilit so'lqin bek ontlar, itkasiyu o'shag'i biz kulga qolib yonib bitgandek. Jilit ali yuragimni jilit so'lqin bek ontlar, itkasiyu o'shag'i biz kulga qolib yonib bitgandek. Jilit ali yuragimni jilit so'lqin bek ontlar, itkasiyu o'shag'i biz kulga qolib yonib bitgandek. Jilit ali yuragimni jilit so'lqin bek ontlar, itkasiyu o'shag'i biz kulga qolib yonib bitgandek. Qayda ekan yalanaya shaxsında yürgen yıllarım, qayda qoldi menim jonga yaqin birga o'ynab o'sgan do'stlarim. Yillar eshitirlar oyliq tunlar, meni yaratan Lekin yaralamagana yandırma yüreğimni, bilirsin eli anlarsın menimdeki yüreğimni. Yaxşılık jinganda o'zgara turmushlar, o'zingning qo'lingda uzasi yozmishlar. Yilmayu kishining tılsımlı bir mali, eylana tirangning quyoshi bu. Dunyo mashaqqati bizning qozonishlar, birga yashaganga bek rahat. G'urur bo'lib o'tik og'irliqlar osha, sinatma sen olg'a diyorlar.
Жылы дәлі ерегімді жылы солқын бейт Онтлар итке сүйу ұшағыбыз Күлге қонып янып біткен бейт Тұрмыш кіреш, ғымыр сынау Біз бит яшәргә тиеш Қабул итәргә сынауларны Нишек бар шулай килеш Бирешмәскә, җиңелмәскә Көчле сабыр булырга Яшә Яша, яша, бірдә туктамыйча Бирешмәскә, җиңелмәскә Көчле сабыр булырга Яша, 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 бірдә туктамыйча Яша, сандырып санағанда да өзің болып қалырға көз яшіңіні көрсетмейше бары алға барырға бирешмәскә жеңілмәскә күчле сабыр булырға яша Яша, бірдә туктамыйча Бирешмәскә, җиңелмәскә Көчле сабыр булырга Яша, яша, яша Бірдә туктамыйча Яша Бирешмәскә, җиңелмәскә Көчле сабыр булырга Яша, яша, яша Бірдә туктамыйча Яша Мотор җырлар тыңладык, сыйфатлы клиплар карадык, җырчылар белән аралаштык. Шуның белән бүгенгә тәмам. Йомак ясап, шуны гына әйтәсе килә. Иҗат кешеләренең иҗатларына күбрәк игътибар итик. Гайбәтләргә урын калмасын. Бүгенгә саубуллашабыз. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында мин Игит Шәкүров булдым. Күрешкәнче.